Кышның иң гүзәл мизгелендә бар дөнья аппак карга күмелеп сихри бер моңга уралганда, безнең кадерле кешебез, тугры тормыш иптәшем, яраткан әниебез, дәү әниебез Мәгавия Галимҗан кызы Имаева дөньяга килгән. Илеш районы Базы Куян авылында туып, хәзерге вакытта Дөмөй авылында гомер итүче әниебезне 5 гыйнвар көнне 70 яшь тулу уңайыннан тәбрик итәбез. Әни, бүген сиңа 70 яшь тулды. Әмма син безнең өчен һаман яшь. Безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Бала чагыбызда без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Газиз әниебез, син безнең өчен яшәү өлгесе, тормыш маягы. Сез әтиебез белән безне үстердегез, кеше иттегез, олы тормыш юлына чыгардыгыз. Сабыр холкың, киң күңелең, тырышлыгың белән безнең барыбызга да һәр якта яшәү үрнәге син. Һәрчак кайнар ашларың, тәмле ризыкларың, якты йөзең белән каршы аласың. Изге дуаңнан ташламыйсың. Җир йөзендә әни синнән дә якын, рәхимле, олы җанлы зат иясе юктыр. Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан-җылыңның нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әтиебез белән бергә пар аккышлар кебек яшәүгезне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен. Безнең туган йортыбызның яме битсез. Ата-ана булмаса, әллә нинди сарайларның да яме калмый. Алардан үтәли җилләр исә башлый. Әти-әни исән булса, карлыгаш оясыдай кечкенә өйдә зиннәтле сарайдан зиннәтлерәк тыела. Ата-ана өчен бала инде үзе әти-әни булса да барыбер бала. Менә без үзебез, әниләр, әтиләр, хәтта янарыбызда, оныкларыбызда йөгереп йөри. Шушы самими балалык хисләрен яңадан тыйымлар өчен сезнең янга җыелабыз. Бала чакка вакытлы гына булса да, кайту бәхетенә без дөньяда сез яшәгәндә генә ирешәбез. Безгә мондый бәхеткә әле тагын озын-озак еллар ирешү бәхете насыйп булсын иде. Кайткан чакта, туган йортыбызның уты янганда, анда әти белән әни көткәндә, без һаман да балалар, бәхетле балалар. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә, йортыбызның җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез җиткерәбез туган көнеңдә. Үстердегез безне кеше итеп, олы рәхмәт барсы эчендә. Әниебез, чын күңелдән юбилең белән котлыйбыз. Тигез гомер, сәламәтлек, күңел тынычлыгы теләп, тормыш иптәшең Тәлгать, кызың Миләүшә, улларың Азат һәм Иршат, киленең Эльвира, оныкларың Айсылу, Радик, Эльвина, Алик, Лилияна, Данил, Ирина һәм оныкачларың Жасмина белән Рамзан. Хөрмәтле Мәгавия Галимҗан кызы, якты гомер бәйрәмегез 70 яшьлек гүзәл юбилейгыз котлы булсын. Бүген сез җир йөзендәге иң кадерле кешеләрегез, газиз балаларыгыздан йөрәк түреннән чыккан ихлас теләк, рәхмәт сүзләрен ишеттегез. Киләчәк көннәрегездә дә балалар кадер хөрмәтендә, шатлыгында үтсен. Туар таңнарыгыз нурлы, имин булсын. Тормышыгыз якты мизгелләргә бай булсын. Җыр бүләгебез сезнең күркәм юбилей түренә юл ала.
без сине котларга. Куаналар барча балаларың, синең белән бергә булганга. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улыйбыз бүген сине без. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улыйбыз бүген сине без. Бар балаңа җитә җылылыгың, изгелеккә тулы күңелең. Яшәеме бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улыйбыз бүген сине без. Нахшылда юмарта синәни, каделдә син туры сүзледе. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала кайгылары күрмичә. Озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә.